Задолженность населения по состоянию на 1 мая составляет 27 миллионов 123 тысячи рублей. Дүрт айга өч меңнән артык түләнмәгән квитанция. Торак-коммуналь хезмәтләр өчен бурычлылар белән вәзгыять шундый. Бу эштә авыл җирлекләре башлыклары, идарәче компанияләр һәм ТОСлар җитәкчеләре эшен активлаштыру сорала, диелде киңәшмәдә. Со всеми остальными системно надо работать. Поэтому количество, с кем вам работать, резко уменьшается. Ну, на профилактику я имею в виду. Киләсе борчулы сорау буенча да аларның булышлыгы кирәк. Ул да булса, законсыз корылган сарай, мунча, гаражлар белән көрәштә. Зачастую незаконные постройки, возведенные на территории многоквартирных домов, гаражи, бани, сараи, несут реальную угрозу жителям многоквартирных домов. Самовольные постройки подлежат сносу. Әлеге юнәлештә, шул уңайдан шәһәрне яшелләндерүдә барыбыз да бергә эшләргә тиешбез. Район башлыгы бу программа Нурлат йөзен күпкә матурайтыр дип өметләнә. У нас есть программа в республике по обустройству жилых территорий, асфальтированию дорог, тротуаров и так далее, и так далее. И при этом мы приходим, а там незаконные постройки. Эшче киңәшмә барышында цифрлы эфир телевидениесенә күчү, 2019-2020 елгы җылыту сезонына әзерләнү кебек актуаль чыгышлар тыңланды.